Әссәламү галәйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле тамашачылар! Бу дөньяда әйтер сүзе, тапшырыр тәҗрибәсе зур булган шәхесләр бар. Шундый кешеләрнең берсе, тугызынчы дистәсен ваклаучы Сәйдә абыстай Аппакова һәм бүген ул бездә кунакта. Әссәламү галәйкүм, Сәйдә абыстай! Вәгаләйкүмәссәлам вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Безгә кунакка килгәнегез өчен зур рәхмәт сезгә. Бүген без сезнең белән гаилә темасына, хатын-кыз һәм ир кеше мөнәсәбәтләре темасына сөйләшергә телибез. Белемнәрегез белән бүлешегезче. Булачак тормыш иптәшен сайлаганда нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Бисмилләһир рахманир рахим. Ассаламу галәйкүм вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһ, телевизорны караучылар. Сезнең белән бүгенге очрашуда, әлбәттә, гомере кичергән 90 яше белән бара торган карчык, шулай булса да белгәннәремне мин сезгә җиткерергә тырышырмын, иншааллаһ. Чакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт. Бу бик эчтәлекле, тирән мәгънәдә бирелә торган сорау. Иң беренче, кешене сайлаганчы син үзеңә үзең сорау бирергә тиешле, кем син? Иң беренче синең милләтең, динең, ата-анаң, үзең кем дип сорау бирергә тиешле, үзеңә үзең сорауларны җавап та бирергә хәзерләнергә тырыш, тырышабыз инде. Ирләр дә, хатын-кызлар да бу турыда уйлабрак эшләргә тиешле. Элеккеге заманда әле бит безнең тарихыбыз бар, китабыбыз бар, динебез бар. Әлхәмдүлилләһ, бүгенге көнебездә безнең Коръән китапларыбыз һәр гаиләдә бар. Пәйгамбәребез Мөхәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлам икәнен беләбез. Әбү Хәнифә мәзхәбе белән яшәгәнебезне беләбез, шуңа күрә иң беренче сорауны куябыз, Мин ничек итеп Аллаһы Тәгаләнең кушканнарын үти алырмын икән бу тормышымда дип сорауны куярга кирәк. Әгәр синең ниятең ихласлы булса, шушы ислам динендә алып, ислам диненең бөтен кагыйдәләрен дә үтәргә тырышып ниятләгән булсаң, Аллаһы Тәгалә сиңа яраткан бәндәмә чыгарып куярмын юлына дигән мәкальләр бар. Шуннан иң беренче карыйсың инде, милләте нидә? Милләтебез туры килергә тиешле. Динебездәме? Икебез дә динебездәме? Әгәр дә син үзең диндә булсаң, ирең я хатының диндә булмаса, бу тормышта бик авыр булачак. Хатын-кызга да авыр, ирләргә дә авыр булачак. Чөнки хатын-кыз белән иргә Аллаһы Тәгалә никахны насыйп итә, ягъни бүләк бирә. Шушы бүләкне без 90-100 яшенә җиткәнче саклап торырга тиешле. Ә бу шушындый авыр никах инде барлыкка килгәч саклый алабызмы соң? Юк, әлбәттә. Күбрәк хатын-кызның хәзерге вакытта 99 проценты хатын-кызның нервысында, хатын-кызның сәламәтлегендә бара. Ирләребезне тәрбия кылмыйбыз, ягъни ир балаларыбызны тормышка хәзерләп үстерә белмибез. Шуннан соң хәзер карыйсың инде. Әле никахы бит бүген күрдең дә иртәгә никахы булмый. Билгеле бер вакыт була, бер дәвер була. Шул дәвердә син сынарга тиешле. Сораулар бирәсең. Ай-һай бик күп сораулар бирелә. Инде хәзер үзеңнең холкыңны беләсең. Минем холкыма яраклы булырмы? Ә бит тормышта әйтелә, чиләгенә күрә капкачы дип. Менә шуңа күрә син хәзер карыйсың сөйләшкән чагында, синең сүзеңә игътибар итәме, синең үзеңә игътибар итәме, минем әти-әниемә хөрмәт күрсәтәме, җылы сүзе бармы? Дине бармы, ничек тәрбияләнгән, аракы эчеп, аунап йөри торган кеше түгелме, бу мине алдамасмы дигән сорауларны биргәннән, бетергәнсән соң, белеп бетергәннән соң гына хатын-кыздан сорыйлар, ризамы чыгарга дип, шул вакытта син ризалык бирәсең. Әгәр дә син боларны белмичә генә чыксаң, тормыштагы авырлыкларны җиңә алмыйча, Бер атнадан никах өзелә. Хәзерге вакытта мин моңа игътибар итәм. Элегрәк алай түгел иде. Хәзер никахның өзелүенә игътибар итмибез, ирләр дә, хатыннар да, ата-аналар да. Ата-ана нәрсә дип аңлата, торып кара инде, кызым. Бу сүз түгел. Тормышка барган чагында Мондый сүзләр булырга тиешле түгел. Инде син үз аягыңда нык басып торырга тиешле ир-хатын булырга тиешле. Ә тормышның, ә ирләрнең җавабы катлаулырак. Ир кеше гаилә өчен җавап бирә. Аллаһы Тәгалә аны баш итеп яраткан. Ул кыямәт көнендә үз өчен дә җавап бирә, хатыны өчен дә җавап бирә, балалары өчен дә. Шуңа күрә аның профессиясе дә булырга тиешле, гаиләнең тынычлыгын да ул контролировать итеп барырга тиешле. Шуңа күрә ул үзенә үзе җавап бирергә тиешле. Өлгердемме мин ата булып гаиләдә яшәргә дип соравын биргәннән соң гына, аягында нык басып торганда гына Ул никахка тәвәккәлләргә тиешле. Сәйдә абыстай, гадәттә, туйларда, никахларда яшь парларга теләк телиләр, тигезлектә яшәгез, диләр. Ир белән хатын арасында тигезлек дигән нәрсә бармы? Ир белән хатын тигез була аламы? Ай, ай, кызык кына вопрос, сорау, бик кызык сорау гына. Тигез була ала. Әгәр дә ир белә, кыз белә егет, хатын белә ир никахка кадәр бер-берсен аңлап тормышка аяк бассалар, никах укылды да, хатын-кызны асрау итеп алмыйлар, аны чүп чиләгенә әйләндермиләр, кайнатам болай дип әйтер иде, Тормышта, балам, шуны бел, хатын-кыз ул тәрәзә төбендәге роза чәчәге, аңа су сибеп кенә торсаң, Ул чәчәк ата, аңа кайнар су тондырсаң, ул бетә, сүнә, дип аңлатыр иде. Шуңа күрә тигезлекне булдырырга мөмкин кайсы вакытта? Ир белә хатын бер сүздә булганда, бер диндә булганда, бер-береңә юл куя белгәндә. Инде тормышта төрле вакыт була бит, ачуланган чак та була инде. Тормыш ул. Шуңа күрә әйткәннәр борынгылар, тормыш ул анасын ормыш дип нәрсәне аңлата? Кыз баланы тормышка, ир баланы тормышка өйрәтеп үстермәгәнне аңлата. Мондый вакытта Бер-береңә юл кую кирәк. Иң беренче бу кагыйдәне беренче көннән үк үлгәнчегә кадәр онытмаска кирәк. Ачу ике минутка гына менә икән, ике минуттан төшә икән, шул вакытта һәркем, ир дә, хатын да иренен тешләбрәк торырга гадәтләнсә, ул ачу үткәреп тә киткән шикелле була бит инде. Кайсы вакытта ачу килгәндә уйламыйча гына бер сүз әйтеп ташлау да ярамый. Менә шул ике минутка күбрәк хатын-кызы телен тешләбрәк торса, кулын шушылай ирне сыпабрак торса, Аллаһы Тәгалә кушканча, ул кимчелекләр тормышта үтеп барганга күрә, әйтүем хатын-кызның нервысында дип әйтүем инде сәламәтлегендә дип. Аллаһы Тәгалә хатын-кызны шулай яраткан. Атабыз Адәмне дөньяда беренче итеп яратты, беләсез инде аны. Бер ел җәннәттә торганда да елмаймаган да, Җәбраил фәрештәгә әйтә, Адәм, ди, канәгать була торган зат түгел икән, ди, никадәр ризык бирдем, елмаймады, дигәч, Җәбраил фәрештә тиз генә Аллаһы Тәгаләгә әйтә, Пары юк аның, шуңа күрә елмаймый, ди. Кыска гына әйтеп киткәндә, анабыз Хаваны барлыкка килә, Китерә Аллаһы Тәгалә, аны бизиләр, уянып киткәндә аны күрү белә елмаеп куйды. Шуңа күрә ирләр яратмыйлар синең кер юганыңны, синең идән юганыңны, синең тузан җыештыр сөрткәләгәнеңне. Алар Үз янында гына утыртасы килә хатын-кызны. Ә эш эшләнми. Шуңа күрә хатын-кыздан хәйләкәррәк булырга кирәк. Иреңә ышанмаса, җыештырма да, юма да, тик утыр аның җанында. Менә кирәк чагында икең бергә торасың да, икең бергә эшлисең. Бервакытны кайнатам килде дә, мин инде үзебездә ничек булган, борынгыча инде, Ирне ир итеп, янәсе инде Аллаһы Тәгалә аны баш итеп яраткан дип, ир кайтканчы бөтен эшләрне эшләп куеп, арып-талып кайттыңмы дип тә әйтерлек хәлем калмаслык хәлдә, кайната миңа болай диде, дөрес яшәмисең, балам. Хатын-кызны сакларга кирәк, хатын-кыз армаска тиешле, ди. Ничек инде армаска тиешле? Эшнең 50 процентын тавык эшен, ди. Тавык эше чүпләп бетергәнне берәү дә бетерми бит. Хатын-кызның да хезмәте шул. Шуңа күрә үзеңнең 50 процент хатын-кызның эшен иреңә бүлеп бирә торган сценарийны төзәргә гадәтлән, диде. Ул ничек була дигәч, аш пешерәсең икән, бәрәңгеңне ирең әрчесен, диде. Әрчетәсең килмәсә, журналлар алып куй өстәлгә дә. И, җаным, журналлар алган идем, бәрәңгене үзем әрчим, журнал укып, газетларны укы әле, нәрсәләр бар икән дөньяда, диде. Ир белән хатын бер тигез атларга тиеш, диде кайнатам. Хатын-кыз ирдән калышырга тиешле түгел. Шуңа күрә Ире тормышка чыкканда, өйләнгән вакытта да белемегез бер тигездә булырга тиешле, байлык та бер тирәдә булырга тиешле. Шуңа күрә аңрак, акыллырак хатын-кыз хәйләкәррәк тә булырга тиешле. Мисал өчен, син идән җуасың, ди. Кайнатасы, өйрәткәнче өйрәтим әле үзегезне. Үз гомерендә пылесос тотмады бу бала. Эшләп үсмәде. Хатын-кыз әле авыл җирендә булса, тиресен түгә, сыерын сава, булыша. Шәһәр җирендә нәрсә эшли ул? Телевизор карый, диванда ятып. Эшне әйт башлаганчы өйрәтергә ди. Әрчемәгән бәрәңгеңне куй, ди, плитәгә, ди. Ул изелми, тик кайнап торсын, ди. Шуннан соң иреңә әйт, дип пылесосны тоттырды. И, җаным, бәрәң әйтмисең инде, әрчемәгән бәрәңге дип. Мин бәрәңге куйган идем, изелеп ятмый микән, карап килим әле. Син менә шушы тирәне генә пылесослый тор дип тоттырасың, ди. Кухняга чык та рәхәтләнеп ял итеп утыр, ди. Әй, теге дуылдата хәзер, ул ерак китми, ди, шул син күрсәткән бер җирдән коверыңны җоннары чыгып беткәнче дуылдатты бу, ди. Шуннан соң иреңне яманлама, ди, мактарга гадәтлән, ди. Әйтергә ярамый, кара инде, коверның бөтен җеннәре чыкты, шулай пылесослар дип, пылесослыйлармы икән дип әйтмә, ди. Макта иреңне, ди. Ничек итеп мактыйсың, ди. Ирләр эше шул, менә ничек матур булган дип әйтергә кирәк, ди. Хәзер, ой, ой, билем авыртып китте, нәрсә булды икән? И, җаным, теге өстәл яннарында да азрак пылесосла әле дип бөкрәеп торган булды. Утыр шунда бер диваныңа, ди. Икенче атнада хәзер Болай дип әйтте, И, җаным, мин кер җуа башладым. Аннары идән җуып алырмын. Син пылесослый тор инде, җаным, диген. Җаным сүзене бер минутка да еракка җибәрергә ярамый ирләргә, ди. Җаным сүзенә җебеп китә ирләр, ди. Бервакытны шулай мәҗлестә өйрәтәм инде шушылай да. Хәзер менә әйтәм җаным сүзен. Җ хәрефен дә әйтмим, ди. Әйт, шулай ди инде бу. Җ хәрефен әйтәсең килмәсә, ул вакытта ялгыз яшисең инде, дидем мин дә. Шуннан соң әйбәтләп бу пылесослады. Бер күрсәткәченнән ирләр бит инде белә шуны. Менә шушылай итеп эшкә өйрәтергә кирәк ялкау ирләрне дә дип өйрәтәм кайсы вакытта. Бик күп яшьләр зарланалар, ирләребез ялкау дип. Монда сез гаепле, ирләр түгел, дим. Ничек инде без гаепле булыйк, ди. Ирләр бернәрсә эшләми, ди. Ә син аны болай эшлә, хәйләкәр. Хәйләкәр булырга тиешле хатын-кыз. Хатын-кызның миендә дә азрак сул ягы зуррак итеп яратылган, ди медицинада. Аңа хәйләкәрлекне дә биргән Аллаһы Тәгалә, көнчелекне дә биргән, күрә күршенең иптәшләренең ничек торганын. Алып бар мунчалы кешегә, дип аңлатам боларга. Бер барасың, ике барасың, кесә бушый бит, ярый әле горючийны да таләп итмәсәләр. Шуннан соң хатын кайткач әйтә, әйдә без дә мунча салабыз, ди. Ялкау ире әйтә, юк, миңа мунча кирәкми, кирәк икән, үзең сал, ди. Хатын-кыз мунча салмый бит инде, ирләр эше бу. Шул вакытта хатын-кыз чәчрәп чыга, тәрбияле булмаган хатын-кыз, тәрбияне күреп үсмәгән кыз хәзер җиде буынга җитеп ирне себереп түкте, бу дөрес түгел. Шул вакытта иренеңне тешләп бер сүз дә әйтмәскә кирәк. Ир әйттеме, закон булырга тиешле. Ирнең таләбе булды бу. Кирәкмәде, кирәкмәде. Янәсе сиңа да кирәкми. Бер вакытны гомер үтә, җыл Айлар үтә, ярты ел үтә, бәлки бер җыл да. Бер вакытны уянып китә, ди, Кара әле, әйдә без дә мунча салабыз, ди. Шул вакытта тагы хатын-кыз ялгыш җибәрә. Менә теге вакытта мин әйткәнне тыңласаң, әллә кайчан мунча чабынадыр идең. Син бит шулай, нәселегез шулай җиде буынга җитә. Монда да хатын-кыз җай белән генә әйтергә тиешле. Салырбыз, Аллаһы боерса, салырбыз. Без кемнән ким? Салабыз, Аллаһы боерса, дип күтәреп алсаң иренең инициативасын, аның күңеленә хуш килде синең сүзләре, хәзер бу ир төне буе йокламый. Каян бүрәнәсен җиткезергә, кайда кадагын, кайда аркылы ятканны өенә ташырга, менә шушылай итеп ирне эшләтергә кирәк. Сүз белә, команда белә түгел, команда белә хәтта син балаңа да, башкага да әйтә алмыйсың. Шуңа күрә башта сиңа әйтелгән сүзне миең аркылы үткәрергә кирәк, бу җиңел түгел, әлбәттә, моңа гадәтләнергә кирәк. Иң кыйммәтлесе, никахны сакларга ниятне куярга кирәк. Менә безгә ир белән хатын икәү утырасыз да, әйдә без шулай ниятлик. Без бер-беребезне яратышып өйләнештек, тормышка чыктык, без туксанга, йөзгә кадәр бергә яшәргә тиешлебез. Моның өчен без үзебезнең сәламәтлегебезне саклыйк. Шуңа күрә, мин ачуланганда, син азрак эндәшми тор инде, син ачуланганда, мин азрак авызымны йомыбрак торыйк инде. Инша Алла, дус-дошманнарны сөендермик, без ниятебезне шушылай куйсак, Аллаһы Тәгалә безгә ярдәм итәр, инша Аллаһ, дип, ниятне дөрес куябыз. Пәйгамбәребез әйтә, һәр эшнең нәтиҗәсе нияттән тора. Мә шә Аллаһы кәнә вә мә ләм яшә ләм якүн, ди. Димәк, безгә ничегрәк яшәргә кирәк? Телебезне тыебрак, юл куебрак, назлы сүзләр әйтеп, иргә юлны куеп, хатын-кызны роза гөл чәчәге кебек кадерләп, хөрмәтләп яшәгәндә генә тормыш шулай матур барачак, сеңлем. Гаилә булгач, төрле хәл була, табак-савыт ватылмый тормый бит инде. Ачуланышканда кем беренче булып дуслашырга тиеш соң? Әй-әй, бик хәйләкәр сорау бу. Кем була? Пәйгамбәребез әйтә, Ачуланышкан башта болай ди әле, лә тәүгап ди, ачуланма ди. Җиде-сигез сорауны бирәләр сахабәләр. Барсына да җавап бирә. Лә тәүгап ди, ачуланма ди. Ай-ай, ачуланма, каян да түзеп торасы бар бит әле аңарга. Шулай булса да пәйгамбәребезнең хәдисләрен истә тотып, юл куясың да, иң беренче үзең башлыйсың булдыра алган хәтле. Кем беренче юл куйса, ди, ул бик зур саваплы була, җәннәтенә юл булыр, ди. Менә. Менә шуңа күрә хатын-кызмы, ирме, безнең яшәгән гомердә вафат инде җәмәгатем, һәрвакытта да ул өлгерде, мин өлгерә алмадым, ул савапны җыйды. Болай дип әйтер иде, Балалар, сез кайда? Мин чәй куйдым. Әнисе, чәй суына килегез, җыеныгыз чәй эчәргә, дип. Бармас идең, балалар алдында үрнәк күрсәтмичә булмый. Менә барсын да җотып, күңелеңне, күзләреңне җалтыратып, җылмаеп барып утырасың. Менә бу юл кую була. Бик Аллаһы Тәгалә разый булсын, шуңа күрә әзме-күпме әҗер-савап та кирәк бит әле, барачагыбыз бар. Менә шуңа күрә хәйләкәррәк тә булырга кирәк азрак. Әгәр дә син инде булдыра алмасаң, әле бит болай ди, ирләрнең ди, монысын психологлар да аңлата, врачлар да, ирләрнең ачуы 2 сәгатьтән бетә икән, хатын-кызның бер елга җитә икән ачуы. Шуңа күрә кайсы вакытта яшьләргә яшь чакыралар инде яшьләр, ничек итеп тормышыбызны җайлабрак җибәрик дигәндә, болай дип аңлатам, әле бит кайната кайнана да бар тормышта, аларны да көйләргә кирәк. Хәзер ир әйтә инде, әйдә, нәрсә авызыңны турсайттың, чәй эчәргә кирәк, хәзерлә, ди. Кайнана килеп хәзер табын хәзерли башлый. Акыллы ата кайнана болай ди, улым, без синең белән хәзер чәй эчик, ул зур эш башлаган, шифонерын рәтли, мин аларны шулай өйрәтәм. Кичә генә шифонерыгызны рәтләгән булсагыз да, бер җәймәгә бөтен теге әйберләр, киемнәр куя торган зурны түгел, вак-төяк күлмәкчәләрне, сөлгеләрне куя торган якларын шунда ишеп төшерегез дә, таслап яңадан шифонерны таслап рәтләгән булыгыз. Менә кайнана килеп карый да, балам, ди, ул бик зур эш башлаган, шифонерны рәтли, эше беткәченнән тагы җыелып ашарбыз, ди. Ә тәрбия алмаган кайнана, гадәтсез кайнана болай ди, шулай инде, бер сүз әйтергә ярамый, авызын турсайткан елап утыра, ди. Елап утырырга бервакытта да ярамый. Елап утыру сындыра ул кешене. Тапшырырга кирәк Аллаһы Тәгаләгә, Йа Раббым, минем бүген хәсрәтем бар, җырлап җибәр, шуннан кызларга өйрәтәм инде, Иләһи хәсрәтем авыр, ничек итеп итим сабыр, әгәр сабыр итә алмасам, Аллаһым бик ачыгыланыр, ди. Менә шул вакытта әкренләп кенә ачуың басылгачыннан Бер көнендә ярамый, бер атнадан да ярамый. Бер айлар үткәченнән чама белә чамалыйсың инде үзеңнең тормышыңны. Иреңнең җилкәсеннән кочып алды. И, җаным, бәребер мин әйткәнчә эшләдең бит бу эшне. Икенче болай мине нервынчыла, нервыларымны какшатма инде. Мин бит сиңа гомер итәргә килгән хатын. Минем синең белән йөзгә кадәр яшисем килә, дип, Кочаклап ал, үзеңнең назыңны күрсәт, шул вакытта ул нинди генә булса да, ир дә шуңа җылы сүз була. Менә шуңа күрә кайнатам әйтер иде, Балам, ирең кайткан чагында эшләреңне туктат, ике минутта каршы ал. Шул ике минутыңны кызганма. Әгәр шул ике минутны иреңә тапшыра белсәң, ягъни болай дип әйтергә куша инде, Кайттыңмы, җаным? И, Аллага шөкер, исән-сау кайттың. Син кайтып кергәч, өйләребез нурланып китә. Яратам да соң вакытыңда кайтканыңны, дип җантайтып та куйсаң тегене. Теге ир әйтә инде, Кара әле, ди, мин бит гаилә башлыгы. Мине ничек итеп каршы алды, димәк, мин вакытында кайтырга, матур итеп гаиләмне алып барырга тиешле гаилә башлыгы итәрмен дип, ул күңеленә салып куя. Әгәр син әйтсәң инде, әнә аш пешкән, салып үзең дип әйтсәң, иргә наз кирәк, җылылык кирәк. Онытмаска кирәк, Адәм белән Хаваның ничек дөньяга барлыкка килгәнен, тарихны әз генә булса да белеп яшәргә кирәк. Менә шул вакытта өйдә җылылык була, тигезлек була. Ә характерыңа карыйсың, үзеңнең холкыңа ничегрәк була. Үзеңә дә савап кирәк, аңа да савап кирәк. Кем өлгерә? Минем бервакытта да өлгерә алмадым. Менә иптәшем өлгерде. Шуңа күрә үз тормышыңны үзең көйлисең. Ә көйләү кирәк. Ачуны җыймаска кирәк. Медицина болай аңлата. Хатын-кыз ди, без шулай иде, әти белмә, әти-әни белмәсә ярар иде, дусларым белмәсә ярар иде дип ачуланышканыбызны инде яшерәбез, җыябыз. Җыймаска кирәк дип аңлаталар. Отрицательная энергия җыела, җыела, беренче вакытта стресс бирә ди, бер авыру килеп чыга ди, икенче стресста теге начар авыру барлыкка килә ди. Шуңа күрә безнең Татарстан иле дөньяда беренче урында. Ни өчен дигәндә, без һаман хатын-кызлар юллар куя, юл куеп яшибез, ирләрне шулай сыпырып кына яшәргә гадәтләнгән, аркылыга сыпырсаң хәрәбеш тавыш чыга. Шуңа күрә Эшкә җыябыз, җыябыз да, аннары соң хатын-кыз 40 яшендә авырый башлый. Авырмаска кирәк. Авырмас өчен яшьләргә аңлатырга кирәк. Хәзерге вакытта 12 университет, 6 академия наук Коръәнне укый. Алар әйтәләр, Коръән үзгәрми торган китап, кыямәт көненә кадәр Пәйгамбәребезнең әйткәне соңгы. Атабыз Адәмнән алып безнең пәйгамбәребез арасында 124 меңнән артык пәйгамбәрләр киләләр. Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи вә сәлам соңгы пәйгамбәр. Китап бар иде, Пәйгамбәрләр тарихы, Ногмани тәрҗемәсендә. Шул китаптан ике биттән гарәпчә укып 6 яшьлек балага Сөйләмәсәм, әниебезгә ашарга утыртмады иртәнге сәгать уннарда гына ашатыр иде. Менә ул ата-анасы тәрбиясе. Әтиебез болай тәрбияләде. Балам җиденче класс, бишенче класста укыйм. Туган туфрагыңа, туган илеңә, ана телеңә, халкыңа бүген нәрсә эшләдең? Җавап бирәсең. Ата-анаңа нәрсә эшләдең? Җавап бирәсең. Үзеңә нәрсә эшләдең? Менә шушы җавапларны бирә, биреп, әти-әниләребез үстергән. Менә шулай баладан таләп итеп үстерергә кирәк. Хәзерге вакытта хөкүмәтебезгә рәхмәт, баланы өч яшенә хәтле бала ананы ана үзе тәрбияли гаиләдә. Алар нишли? Күкрәгендә күтәреп йөри өч яшендә. Ә кайнана эшләп йөри бөтен эшне. Бала күкрәктә үсми ул, идәндә аунап үсә. Ата-ана карарга тиешле, пешмәсен, гарипләнмәсен, бәрелмәсен дип кенә. Минем сүзем күп булыр, тагы бармы сорауларың? Әйе, Сәйдә абыстай, тагын бер сорау бар. Ирләрнең ризалыгына ничек ирешергә? Ай-ай. Менә күбесен әле без сөйләштек тә синең белән. Менә шушы мин сөйләгәннәрдән үзеңә кайсы кирәк, сайлап кына аласың. Ризалыкка ничек кирәк? Аның әйткәнен үтәргә тырышырга кирәк. Әмма аңларга кирәк, начармы, яхшымы? Моңа бик күп мисалларны китерергә була. Ә син үзеңнең хатын-кыз икәнеңне онытмаска тиешле син аны. Менә иргә бик матур итеп кенә карыйсың, әл дә сиңа тормышка чыкканмын әле, нинди бәхетле хатын бит дип, син аны назла, кочаклап ал иреңне, гаеп түгел бит инде ул. Ирең белсен сиңа, бу миннән риза булып яши икән дип. Әгәр инде сине мә аша дип дыңк иттереп алдына аш китереп куйсаң, ул синнән канәгать булмаячак. Ә шулай ук синең гәүдәләрең ачык булып, чәчләрең тузып, күкрәкләрең ачык булып, кендекләреңне күрсәтеп йөрүгә дә ир эченнән риза булмаячак. Ул, бәлки, әйтмәс тә ул сиңа, ә риза булмаячак. Шулай ук аның бар әти-әнисе. Ул да үстергән бу баланы. Әгәр син ирен яратасың икән, аның әти-әнисен дә яратырга Хакың гына түгел, мәҗбүри яратырга тиешле. Кайнананы сатып алырга кирәк. Кайнана белә килен бер якта булса, тормышта җиңел була яшәргә. Әгәр дә ир белә, ирең белә кайнана бер сүздә булса, хатынга авырырак була тормышта. Шуңа күрә безнең һәрвакытта да кайнанам бик яхшы булды. Кайнатам шикелле. Бервакытны боларга квартир биргәченнән барабыз инде. Үзләре чакыралар. Шимбә, якшәмбе барабыз да. Кайнана белән хрущевка кебек кечкенә генә бүлмә кухняда утырабыз, чәй эчеп утырабыз. Бер вакытны ирем килде, артында кайната тора. Сөйде, әйдә әле кадак кагырга кирәк, ди. Кайнатам көлә инде. Кайнана сикереп торды да, Җук, җаным, җук, аны кузгатмагыз, атна буе ике бала белән арып килгән, ул минда ял итәргә килгән, ди. Хәзер уйлыйм, ике баласын өстерәп, өйне туздыралар бит инде балаларны, үзең беләсең. Эшемне дә эшләми, керемне дә җумый димәгән, баласының торганына шатланган, риза булган. Торсынга булган. Кайнатам көлә инде. Ә ни өчен мине чакыра? Безне әтиебез авылда инде үскәндә, ун яшендә экзаменнар, имтихан алды. Колхоз чанасында әти белән җамаштык, арбасында печән дә чаптык, Утыннарны да кистек, урманына үгез тартып бардык. Дүртенче класста, апа җиденче класста, әтинең авырган чагы, әнинең сукыраеп бер ел торган чагында шулай эшләп үстек ләбаса. Берни эшләмәгән, шуңа күрә баланы Эш белән хезмәт итеп үстерергә кирәк. Аңа оялмыйча, тартынмыйча, өч яшендә инде бала, бөтенесен ана аңа үстерә, әйтә, ничек ана булырга, ничек хатын булырга. Тәрбияне без онытмыйк. Ата-ананы, кайната-кайнаны, нананы кадерләгәндә генә тормыш бара. Алай да бер мисалны китереп китәм. Тәмамлар алдыннан диярлек. Мин дүрт белә барам. Безнең 148 төп колхозның умартасы бар. Әти умартага килми, без әни белән умарта янында кайнашабыз. Әтиебез мулла булганга кырыгар мең заем, кырыгар мең налог түләтәләр. Бер атнада өч кеше 5 меңгә йорт салып йөриләр. Түләргә кирәк. Шуңа күрә асрыйбыз сыер, кышлаган үгез, бозау, унҗиде сарыклар. Эш күп, кая анда урыс телләрен дәресләр карап утырырга. Шуннан хәзер әни миңа әйтә, кызым, ди, Урмата янына килдек тә, әйдә, ди, эш башлаганчы сезгә җорт салыйк әле, ди. Мин әйтәм, нинди йорт? Хәзер аңлатам мин сиңа, ди. Бер нәрсә чыбык алгандыр инде, бер квадрат ясады. Элеккеге вакытта бит өч бүлмәләр, коттеджлар булмаган, бер бүлмә булган. Бер квадрат ясады да, Болай ди, Кызым, син инде хәзер зур булдың, сиңа өч булды, дүрт белә барырсың, үсәрсең, укырсың, тормышка чыгарсың, синең кайнатаң, кайнанаң булыр, алар бик якын кешеләр. Кайнана белән минем арада тары ярмасы кадәр генә аерма бар. Никахтан соң кызның анасы җавап бирми, балам. Кайнана җавап бирә, шуңа күрә син аны мине яраткан кебек яратырга тырыш, ди. Шуннан сызды да, менә бу квадрат ди инде, әйтә бу хәзер, менә бер почмагында кайната кайнанаңа, менә бу почмагында безгә кунакка килгәч, бер почмагында балаларга, бер почмагында үзегезгә. Алар бөтенесе җә чаршау белән, җә чыбылдык белән аерылырга тиешле, бер-берсен күрергә тиешле түгел, ди. Дүрт яшендә әле булмаган, дүрт яше белән барганга кайнананың кадерле, хөрмәтле кеше икәнен аңлаткан. Әле шулай, ди. Әгәр аларга хөрмәт булмыйча, безгә начарлык тидерергә Булмасын инде, начарлык белән искә алырлык булмасын, әти-әнисе сезгә тәрбия бирмәгән дип әйтерлек булмасын, безнең күз битебез кызарырлык булмасын, балам, дип әйтә бу. Аннан соң теге русча әйткәндә, между прочим дигән кебек, безнең аерылып кайта торган кызларыбыз да юк ди әле, ди. Менә нинди итеп куйган. Кая барасың? Тормышта, кызым, төрлесе булыр, җайларга кирәк тормышны, юл куярга кирәк. Җал юл куйганда гына, менә кара әле, ди, кулны күрсәтә, болай итсәң, сугышырга кирәк. Сугыштыңмы, мөхәббәт бетә ул. Ә менә болай юл куйганда, тып-тын, ике минуттан бетә ул, ди. Менә ата-ананы тәрбиясе, менә ирне сайлаганда да, Ни өчен җиде буынга дип әйтәбез? Карарга тиешле син, тормышка чыкканда, өйләнгәндә, ничегрәк соң моның гаиләсе дип. Мин болай өйрәтәм кыз, җегетләргә. Коръән укырга барганда иртәрәк барып утырам да, өстәлнең түр башына утырмыйм, килеп кереп, килеп утырам өченче урынга. Шул вакытта кем килә? Хәзер инде бер үзем генә утырам әле. Кухняда әйтә инде, кызым, менә салатка нәрсәдер салырга кирәк, ди. Кил әле монда, ди. Кыз кычкыра. Чего еще, ди. Моның телефонын, адресын алмыйм бу кызның, димләп булмый моны. Әнисенә кычкырганны кайнанага кычкырачак. Ә инде Бер егет кайта. Егет кайткачыннан узып китә, ди. Ленинградский проспект, ой, проспект теге төзелешләрендә күбрәк. Ваннага китте, ди. Без утырабыз, ди инде карчыклар. Исәнме юк, бер нәрсә юк. Моннан тагын бу адресны алмыйсың. Шунда туктап, сәлам карчыкларыбызга, ни хәлләрегез бар, исән-сау килдегезме дип әйтсә, бу егетне ычкындырмыйм инде. Менә бу кызга димләргә була. Шуңа күрә хәзерге кызларны димләп булмый. Ни өчен дигәндә, кызлар хәзер кирәк, аларга акча кирәк, машинасы да булсын, акчасы да булсын, квартиры да булсын. Алай иткәнче, әле башта җигелеп тормышта эшләргә кирәк, маңгай тиресен агызып, икең бергә бер кашыктан башлаганда гына әйбер бәрәкәтле, җиңел Мөхәббәтле, менә шул вакытта гына мөхәббәтне сакларга була, матур итеп яшәргә була. Аллаһы Тәгаләнең ярдәме була. Рәхмәт мине чакыруыгыз өчен. Аллаһы Тәгалә һәрберебезгә дә тынычлык, тынычлыкта яшәргә насыйп итсә иде. Бөтен дөньяда да тынычлык булса иде. Һәр гаиләдә тынычлык булып, әти-әниләребез, балаларыбыз арасында да, ир белән хатын арасында да. тигезлектә мөхәббәт булып, бер-беребезгә юллар куеп, аралашып яшәп, бәхетле инсаннар булсак иде дип догаларыбызны кылыйк, балалар. Менә шушы олылар сүзен онытмагыз, бу тузмый торган бүләк, я булмаса тузмә, тузмас бүләк булып калыр сезгә, иншаАллаһ. Амин. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Әссәламегаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Аллаһның рәхмәте яусын сезгә, Сәйдә абыстай. Амин. Безгә кунакка килгәнегез өчен рәхмәт. Киләсе Амин. очрашуларда без тагын да кызыклырак темалар Амин. күтәрербез дип өметләнеп калам, Амин, иншаллаһ. балам. Хөрмәтле тамашачылар, бүгенге тапшыруыбыз сезгә файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Киләсе очрашуларга хәтле. Әссәламегаләйкүм вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү.